Biz bu sözünü сәламләү, хәл-әхвәл белешү сүзе буларак беләбез. Әмма уйлап карасаң, аңа тирәнрәк мәгънәдә салынган бит. Исәнме сез? Менә без иртән торабыз да, исәнме сез дибез. Исән түгелбез, Фәридә, исән түгел. Мине больницадан куганнан соң син дә үлдең. Исламовлар гаиләсе аралашып мотор яши, бәйрәмнәрдә җыелалар, күңел ачалар, әмма көтмәгәндә бер туганнары каты авырып китә. Шунда гаилә сына һәм сынала. Demek siz bir kende verir almışsınız. Yok bizim abi yoksa, yok. Ol geniga bir kişi de bilmeyecek. Sen onlarga karşı uzun kıtırttın mısın? Ol tegendik, olmandı. Bilesizmi, men көп төшердім кино татарлық турында түгел. Шуңа да инде 50 яшьтә үзем дә килдем. Шуңа хәзер инде татар киносын төшерергә кирәк. Татар турында үзебезнең татар киносын кулга алып, күтәреп дөньяга күрсәтергә тиеш. Илдар Яхфаров «Исәнмесез» фильмын иң төпле иҗат җимеше дип саный. Киноны 2020 елда Казан һәм Ярчаллы шәһәрләрендә, Зәй һәм Сарман районнарында төшерәләр. Премьерасы узган елның сентябрендә булды. Аннары прокатка чыкты. Татарстан, Россия төбәкләрендә 70 кинотеатрда күрсәтелгән. Менә Екатеринбургтан кадрлар. Тамашачы басып алкышлый. Бөтен җирдә кеше кулны чабып тордылар. Кемдер елады, никто не был равнодушен. Эти все ситуации, они сострижены из жизни. У меня, когда показы были и в Обскове, и других, это же не татарская картина. Она у вас, говорит, просто на татарском языке. Это же, говорит, у всех такое. Я, говорит, вот с сестрой не общаюсь. А мы, говорит, уже не помним по какому поводу. Тик «Исәнмесез» фильмын бер нәсел язмышы дип кенә аңларга кирәкми. Исламовлар аша милләт язмышы күрсәтелә. Теге яки бу хәлдә милләт берләшә аламы? Татар дип йөргән булабыз. Бер авырлык килеп чыкса, бер-беребезне яклый белмәйбез. Кавказ халкында шундый хәл килеп чыкса, бөтен авыллары белән дәррәү чыгарлар. Фильмда татар милләте белән бәйле детальләр күп. Сабан туе кылгасына эленеп куелган читекләрне урлыйлар, соңрак аны яшен суга. Булар ашада өстәмә мәгънә җиткерергә теләдек ди сценарий авторы Мансур Гыйләҗев. Фильмда чечен халкын бердәмлек мисалы итеп күрсәтәләр. Ничектер без таркала башладык. Без әле бүгенге көндә дә бик көчле милләт, бик сәләтле милләт, ләкин менә Кавказ халыкларында булган менә бер-берсен яклау, шундый гел бердәм яшәү, ул бездә әз-генә югала башлады. «Исәнмесез» фильмы шулай ук үзебезгә читтән карау мөмкинлеге дә. Уйланырга кирәк, без дөрес яшибезме, киләчәктә ничек яшәргә. Аннары инде анда безгә менә бәйләнү дип әйтәм. Инде аны бәйләнә башладылар, ничек инде татарлар анда оракы шешәсе күренә. Була торган хәл ул, сез Сабан туйларга кайтып карагыз, анда булгалы, анда шәрәп тә күренә. Фильмда 34 актер төшкән, күмәк күренешләрдә 80 кешегә җитә. Монда яңа йөзләр күп. Картинаның бер өстенлеге шунда. Төп рольләрне башкаручылар Татарстан һәм Башкортстанның 6 театр артистлары. Юк түгел, бердәм булдык. Менә шушында, бәйрәм иткәндә. Арак эчкәндә бердәм булдык, Исламовлар, без булдырабыз. Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиева бу фильмда үзен артист буларак кына сынап калмаган. Фильмның кульминациясен ул үзе тәкъдим итә. Миңа образны тоттыргач, шушы Талия образын, мин аны укып чыктым да инде. Әйтәм, миңа ничектер менә җитеп бетми ул хатын кызның язмышында, линиясында инде кульминация кирәк кебек. Шулай итеп миңа Илдар әйтә, бәлки син үзең уйлап карарсың, ничегрәк итәргә икән. Менә шул әйбер мине этәрде. Мин аны бер төн эчендә утырып эшләп язып аттым. Шунсы кызык, фильмны бер фестивальгә дә махсус җибәрмәгәннәр. Оештыручылар «Исәнмесез» турында каяндыр ишетеп, катнашырга тәкъдим ясый. Картинаның берничә конкурста югары бәя алуы Татарстанның сыйфатлы милли кино төшерә алуын күрсәтә түгелме? Әлеге санаулы җиңүләр белән генә чикләнмичә, сыйфатлы татар киносы төшерүне ничек даими рельсларга куярга? Монда да «Исәнмесезнең» нигезендә яткан берләшү кирәк ди иҗат әһелләре. Минем өмет инде бу фильмнар безнең кино бер системага ияләшеп, безнең теге ничек инде киношкола ничектер килеп чыгарга тиеш. Казанда, Татарстанда булай гына булмый. Теге мин төшердем, анысы икенче режиссер, кемдер акча тапкан, кемдер сөйләшкән. 20 ел шулай, но ләкин теге эволюция безнең татар кинода бар.
Көз айларында исәнмесез кабат прокатка кайтачак. Хәзер Кытай, Төркиядәге фестивальләргә җибәрергә уйлыйлар. Исәнмесезне безнең телеканалда да карап булачак. Ул көз айларына планлаштырыла. Илгиз Шәкүров, Олег Мыльников, Илшат Мөхәммәтов, Александр Вольнов, Яңа гасыр каналы.